Татарстанда бердәм дәүләт имтиханын тапшыру өчен төп чорда 83 имтихан уздыру пункты ачыла. Алар республиканың барлык муниципаль берәмлекләрендә эшләячәк. Пунктларда онлайн видео күзәтү белән 1525 аудитория була. Имтиханнарда катнашучылар өчен урыннар саны 22 меңнән артык. Бердәм дәүләт имтиханы һәм дәүләт чыгарылыш имтиханын үткәрү өчен төп чорда 6500-дән артык педагогия хезмәткәре җәлеп ителә. Алдагы еллардагы кебек үк имтиханда аудиторияда контроль үлчәү материалларын бастыру технологиясе һәм имтихан үткәрү пункты штабында җаваплар бланкларын сканерлау кулланыла. Имтихан материалларын пунктларга тапшыру электрон чыганакларда башкарыла. Мәктәп ашханәләрен планнан тыш тикшерү башланды. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте прокуратура белән берлектә мәгариф оешмаларының азык-төлек блокларында рейдлар үткәрә. Соңгы берничә айда Буада мәктәптә туклану мәсьәләсе бик кискен тора. Төрле тикшерүләр үткәрәләр. Ата-аналар контроле оештырыла. Бүген менюда дәге, пешкән тавык ите һәм чигендер салаты. Комиссия ризыкларны барлык күрсәткечләр буенча тикшерә. Кайнар ашларның температурасы Цельсий буенча 65 градустан да түбәнрәк булмаска тиеш. Салат порциясе бер балага 60 грамм тәшкил итә. Стараемся выполнять все предписания Роспотребнадзора. Роспотребнадзор куйган барлык таләпләрне, нормаларны үтәргә тырышабыз. Гигиена мәсьәләсендә дә барысы да тәртип. Укучылар ашханәгә кергәндә чыкканда кулларын юалар. Әзерләнгән ризыкларны ашап бетермәү проблемасы башлангыч сыйныф укучылары арасында аеруча кискен тора. Нәкъ менә сабыйлар еш кына мәктәп ризыгыннан канәгать түгел. Бөтен баланы 100% бөтенесен ашап бетерү дигән әйбер мин инде әйтергән булдырып булмыйдыр. Чөнки кемдер безнең дигәне бөтенләй ашамый. Бүген безнең диге кенә, ләкин инде шуның хәтле контроль булгач, алар аз гына булса да ашадылар. Кемдер безнең карабыдай яратмый, аны без инде мәҗбүр итә алмыйбыз карабыдай ашады. Кемдер безнең балык яратмый, бөтенләй балыкны, безгә балыкны обязательно куйырга кирәк. Кемдер безнең итле ризыкларны бөтенләй ашарга яратмый. Шуңа күрә 100% ашатылып бетерә алмас без күпме генә тырышсак та. Кешене мәҗбүр итеп үзе ашата алмаган азыкны ашата алмыйбыз. Шулай да бик теләп һәм яратып ашаучы балалар да юк түгел. Белгечләр шулай ук продуктларның сыйфатын һәм сакланышын, техниканың төзеклеген һәм мәктәп азык-төлек блокларының җиһазланышын тикшерделәр. Рейдлар нәтиҗәләре буенча кагыйдә бозулар булса да, анда-санда гына. Отсутствие термометров для измерения температуры. Кайнар ризыкларның температурасын үлчәү өчен термометрлар булмау, савыт-саба җитмәү проблемасы бар. Шәһәр мәктәпләрендә балаларга ашау өчен урыннар җитеп бетми. Шуңа да берничә смена оештырылган. Ашханә хезмәткәрләре эшен бу берникадәр катлауландыра. Яңа кагыйдәләр буенча ризыкларның әзерләнү сыйфатын билгеләү һәм контрольдә тоту системасы да булырга тиеш. Сүз уңаеннан мәгариф идарәсе бу проблемалар турында хәбәрдар. Алар барлык җитешсезлекләрне кыска вакыт эчендә бетерергә вәгъдә итә. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте прокуратура белән берлектә районның 21 мәктәбен тикшерде. Визит кагыйдә буларак көтмәгәндә уку йорты җитәкчелеген кисәтмичә генә оештырыла. Вопросы обеспечения горячим питанием детей. Мәктәпләрдә укучыларны кайнар ризык белән тәэмин итү мәсьәләсен Буа шәһәр прокуратурасы даими контрольдә тота. Роспотребнадзор белән берлектә тикшерүләр үткәреп торабыз. Рейдлар барышында берничә санитар кагыйдәләрне бозу очраклары ачыкланды. Аларны бетерүгә карата нинди чаралар үткәрүне билгеләячәкбез. Ачыкланган җитешсезлекләрне бетерү өчен мәктәпләргә 1 ай вакыт бирелә. Аннары кабат тикшерү үткәрәчәкләр. Сүз уңаеннан якын арада районның 5 мәктәбендә азык-төлек блокларын модернизацияләү башланачак. Алсу Самигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Республика хуҗалыклары язгы чәчүгә тагылма техника орлык әзерләүне дәвам итәләр. Актаныш районының Нур хуҗалыгы язгы кыр эшләренә тулысынча әзер инде. Биредә кыр эшләренә әзерлекнең торышы буенча семинар узды. Россия техник күзәтчелек идарәсенең Актаныш бүлеге җитәкчесе Илдус Хакимов үз йөрышле техниканы теркәү, техник карау уздыру таләпләре, куркынычсызлык кагыйдәләре турында сөйләде. ЮХИДИ инспекторы Ленар Ямалетдинов транспортның техник торышы өчен җаваплы булган вазифаи затларны административ һәм җинаять җаваплылыгы белән таныштырды. Семинарда шулай ук былтыр авыл хуҗалыгы транспорты катнашында булган юл һәлакәтләре, бәхетсезлек очраклары буенча мисал
детальлар китерелде. Жауаплы җитәкче белгечләр язгы кыр эшләрендә катнашачак техника, тагылма агрегатларны карап чыктылар. Баш инженерларга таләпләр куйдылар. Комиссия Нур хуҗалыгының барлык төр транспортын яхшы яктан бәяләде.